что сегодня проходит такой интересный, яркий конкурс татар-кызы. И я захотела посмотреть на наших татарских красавиц. Тоже очень было интересно посмотреть, в чем же заключается конкурс и сама сложность конкурса, чтобы, возможно, в будущем с Камилей вместе пойти. Hayırlı kişiler belki dostlar. Benim isimim Zemfira Zaydulina. Min özüm tuğum bilen Башкортстан Республикасы Чакмагыр шайынан әлеге вакытта Казан дәүләт мәдәният институтында 2нче курста укып берем. Салават Абузакиевичның кафедрасында. Үзем бик җырларга яратам. Менә бүген монда бу бәйгегә мине ведущий буларак, алып баручы буларак чакырдылар. Һәм миңа бу бәйге бик нык ошады. Организаторларга, барчасына да зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Мәскәү каласында яшәгән татар кызларын шулай татар телен белүне камилләштерергә тырышып өйрәткән өчен, аларда татар рухы үстергән өчен менә организаторларга барсына да бик күп зур рәхмәтләрне әйткерәсем килә. Кызларга уңышлар киләчәктә дә Алла боерса бик зур үрләрне яуласыннар. Барсына да исәнлек, саулык телим. Бәхетле булыгыз. Минем исемем Рузилә Бикова. Мин бик шатмын. Татар кызы бәйгесендә, конкурсында катнашуыма. Үземнең менә хәзерге хис-туйгымны әйтеп бетерерлек түгел. Мин бик нык шатмын җиңүемә. Һаман да ышанып бетә алмыйм. Минем өчен бу әйтеп бетерә алмыйм. Бик шатмын. Хәзер мин Мәскәү шәһәренә барырга, Мәскәүне дөрес дәрәҗәдә күрсәтергә тырышачакмын. Халыкара татар кызы бәйгесендә үземне. Минем планы бик зур. Мин укытучы булып торам. И я собираюсь дальше работать в этой сфере. И этот конкурс дает невероятные возможности и новые знакомства, и опыт, который наполняет нас счастьем и радостью. Рахмет сезгә. Еще раз подтверждает, что татарские люди, вообще татарский народ очень талантлив. Но самое главное, что я пожелала бы вам, чтобы у вас было семейное счастье, чтобы вы нашли вас нашли избранники, чтобы у вас были дети, внуки, правнуки, Аллах верса. Это самое главное женское счастье. Я вас поздравляю и очень-очень люблю.
Беренчеден, барыгызны да Татарстанда яшәүче халкы исеменнән, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасы Россия Федерациясындагы тулы вәкаләтле вәкиле Равиль Калимович Ахметшин исеменнән барыгызны да сәламлыйм. Бу бина, бу тарихлы бина, бу ызба кемгә ничек аңлашыла. Бик күп төрле чаралар күрде, мероприятиялар уздырды. Һәм бүген без татар халкыбызның мирасын, мәдәниятын, байлыгын тагында күрсәтү, танытыр өчен Татар кызы бәйгесен дә уздырды. Әлбәттә, бу искиткеч матур чараны оештыру өчен бик күп көч таләп ителде. Шуңа күрә мен барлык оештыручыларыбызга, ярдәмчеләребезгә, жюри әгъзаларына, катнашучыларга һәм сезгә, кунакларга барыгызда олы рәхмәтләребезне белдерәм. Һәм инде соңрак төп оештыручыларыбызга без Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән шулай рәхмәт хатларыбызны тапшырырбыз. Әйдәгез әле, Чулпан, Павел. Эмиль Венерович, немножечко терпения. Мы готовы озвучить... Безнең чынлапта интернетта тавыш бирү узды һәм халык гүзәле дигән номинация буенча хәзер конвертны ачып куйбыз. Итак, мисс Народное голосование. Холод Гузеле 2019 Мәскәү. Побеждает... Халык гүзәле безнең Ямиля Сироҗетдинова. И Эмиль Венерович озвучит имя победительницы в этой номинации. Да. Сейчас мы озвучим имя победителя сегодняшнего конкурса, который одновременно будет награжден в номинации «Человек» или «Девушка», которая знает татарский язык в совершенстве. Но прежде чем... Или потом... Очень интригующая ситуация, согласны? И очень волнительно. Смотрите, Зиля, хорошо, подойди поближе, как у меня. А теперь имя победительницы Татар за 2019 Москва. Барабанная дробь.